20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Татарстанның иҗтимагый советы әгъзалары өчен тавыш бирделәр һәм дәүләт оешмаларын социаль шелтәрләрдә үз сәхифәләрен алып барырга мәҗбүр иттеләр. Установлены две российские социальные сети, это ВКонтакте и Одноклассники. Парламентның чираттагы сессиясеннән Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Аэропортта яңа терминал төзеләчәк, суда йөри торган транспортны яңартачаклар. Яңа 2 метеор, икенче елга тагын 4 метеор. Республиканың транспорт тармагында тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Гөлнас Сайфетдинова сөйләр. Ислам хезмәттәшлеге илләренең яшьләр башкаласы исемен йөртүче Казанда йомгаклау тантанасы. Узып баручы елга нәтиҗәләр ясыйлар. Бу бик зур тәҗрибә. Телне дә бик әйбәт монда үзләштерәм. Яңа IT паркта узган тантанадан Илдар Сафиуллин. Спорт, дуслык һәм улы хыяллар. Әнием белән һәм апаем белән бу китапны укыбыз. Эмили маҗаралары балаларны нәрсәгә өйрәтер? Лиана Бахтиева тулырак. Республикада грипп һәм ОРВИ юктыручылар саны арту сәбәпле Роспотребнадзор Татарстандагы идарәсе бүгеннән махсус шикләүләр кабул итте. Хәзер хастаханәдә дәваланучылар янына өлкәннәр һәм балалар тәүлек әйләнәсе яши торган урыннарга чит кешеләрне кертмәячәкләр. Барлык медицина учреждениеләре хезмәткәрләре һәм пациентлар битлек кияргә тиеш. Шулай хастаханәләрдә ятучыларның көнгә 2 тапкыр температураларын үлчәячәкләр. Белем һәм тәрбия бирү оешмаларында яки айрым сыйныфларда грипп һәм ОРВИ юктыручылар саны 20% артып китсә, аларда уку туктатылырга тиеш. Җәмәгать транспорты, мәгариф һәм медицина оешмаларында дезинфекция чаралары көчәйтелә. Роспотребнадзор белгечләре искәртүенчә, Татарстанда гриппны 198 кеше юктырган. ОРВИ һәм грипп юктыручылар саны эпидемия чигеннән 82%-ка артып киткән. Составында этил спирты булган хушбуй косметик сыйыкчаларына законсыз сатканы өчен җәзаны катгыйлатырга, дәүләт оешмаларына социаль шелтәрләрдә үз сәхифәләрен булдырга, муниципаль һәм дәүләт хезмәтенә эшкә урнашырга теләүчеләрне махсус рәвештә тикшерергә. Бүген Татарстан Дәүләт Советы сессиясендә депутатлар караган төп закон проектлары шул турыда иде. Утырышта президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Парламентаризм үсешенә өлеш кертүче ветеран депутатларга дәүләт бүләкләре тапшырдылар һәм махсус хәрби операция урынынан видео мөрәҗәгать тыңладылар. Сессиядан Фәрүзә Мәҗитова. Хәерле көн, хөрмәтле Дәүләт Советы депутатлары, утырышка чакырылган кунакларыбыз. Көн тәртибендәге мәсьәләләрне карауга күчкәнче тантаналы мизгел. Татарстанда парламентаризм үсешенә өлеш кертүче ветеран депутатларга Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Советының махсус билгесен тапшырды. Аны Александр Гусев, Гели Кобелев, Ольга Ермаковалар алды. Тәбрикләүләрдән соң Республиканың Конституция суды рәисе Фәрхәт Хөснетдинов сүз сорап, махсус хәрби операциядә катнашучы татарстанлыларга гуманитар ярдәм җибәрелү турында сөйләде һәм президентка республика халкына бу эштә ярдәме өчен зур рәхмәт әйтте. Просили передать большой привет и слова огромной благодарности в первую очередь Рустам Нургалевичу. Егетләребездән, җирле халыктан иң беренче чиратта Рөстәм Нургалевичка һәм Татарстан халкына рәхмәт. Гуманитар ярдәмебезне якташыбыз, хезмәттәшебез, депутат Эдуард Шәрәфиев каршы алды. Шулай бүген депутатлар СВО зонасына үз теләге белән киткән хезмәттәшләре Эдуард Шәрәфиевның видео мөрәҗәгатен тыңлады. Выражаем искренние слова благодарности президенту нашей республики за всестороннюю поддержку добровольцев и мобилизованных. Я просто напоминаю, мы выражаем признательность нашему коллеге, депутату Государственного Совета Эдуарду Сулеймановичу Шарафееву, который добровольно откликнулся по зову сердца и находится сейчас там. Бүгенге утырышта депутатлар Дәүләт Думасына канун тәкъдиме белән чыкты. Россиянең административ тәртип бозулар кодексына үзгәреш кертүне сорыйлар. Составында этил спирты булган хушбуй, башка косметик сыйыкчаларны сатучыларга җәзаны катгыйлатуны тәкъдим итәләр. Хәзерге федераль законнар буенча бары тик легаль булмаган алкоголь эчемлекләр сатучыларга гына җәза каралган. Этил спиртлы башка матдәләр белән сату итү тыелмый. Аларны эчеп агулану очраклары бар ди депутатлар. В целях предотвращения нанесения вреда жизни и здоровью граждан Халыкның сәламәтлегенә зыян китермәс өчен без этил спирты булган матдәләр белән сату итүче физик затларга 1000 алып 2000-гә кадәр штраф түләтергә тәкъдим итәбез. Бу канун проектының үтәлешен контрольдә тоту өчен Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фарраховны җаваплы итеп билгелибез. Мы не первый раз эту тему поднимаем в стенах Государственного Совета. Этот вопрос беспокоит, садитесь, пожалуйста, не только Татарстан, но и другие
субъекты. На Совете законодателей вот позавчера этот вопрос вновь поднимался. В Йошкар-Оле, Марийской республике проходил. Я думаю, давайте попробуем упорядочить. Особенно беспокоит людей вот эти кафешки, частные дворики, которые там в одном подъезде. И люди живут там до 9 этажа, а на первом этаже разливайки, там еще чего-то, там чего только нет. Бу отырышта аттракционнарның техник төзеклеген контрольдә тоту турында сөйләштеләр. Киләсе елдан Россия төбәкләрендә хакимиятне оештыру турындагы закон үз көченә керә. Аның буенча аттракционнарны контрольдә тоту вәкаләте субъектларга күчә. Федераль законнар гамәлгә кергәнче аттракционнар буенча республикада эш алып кирәк. Шуның өчен инде алдан күреп эшләнгән эш булды. Соңгы вакытта республикада ил күләмендә аттракционнар белән бәйләнештә күп имканлар була. Балалар белән бигрәк тә шуңа күрә инде контроль оештыру кирәк булды. Дәүләт оешмалары хәзер интернетта да актив булырга тиеш. Цифрлаштыру министры Айрат Хайруллин мәгълүмат алу турында закон тәкъдим итте. Аның буенча хәзер дәүләт оешмалары үз сайтларын алып барырга, социаль челтәрләрдә үз сәхифәләрен булдырып эшләре турында тәфсилләбрәк язырга тиеш була. Депутатларның сораулары бар. Мы не отвергаем возможность. Без бу законны кабул иткәч, интернет белән дус булмаучы сайлаучыларны мәгълүмат алудан мәхрүм итмибезме? Это дополнительный источник информирования наших граждан. Бу безнең халыкка мәгълүмат бирүнең өстәмә формасы гына. Элеккегеләр дә гамәлдә калачак. Киләсе елга республиканың иҗтимагый палатасы әгъзаларының эш вакыты тәмамлана. Яңа составны раслау вакыты җиткән. Депутатлар алар өчен тавыш бирде. Иҗтимагый палата 60 кешедән тора. 20-сын президент раслый, 20-сын дәүләт советы, калган 20-сын сайланган әгъзалар үзләре билгели. Бүген парламент гариза биргән 29 кеше арасыннан 20-ны сайлады. Таким образом, мы имеем полное право их поздравить с оказанным высоким доверием и пожелать им успешной работы в Общественной палате Республики Татарстан. Быть активными во всех сферах жизнедеятельности и вопросах, рассматриваемых в Общественной палате Республики Татарстан. Бүген сессия кыска булды. Депутатлар 17 мәсьәлә карады. Яңа елга кадәр алар тагын бер тапкыр утырышка җыелырга планлаштыра. Ул 23 декабрьдә булыр дип көтелә. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Советының экология комитеты утырышында сугбай этләр мәсьәләсе каралды. Закон үтәлешен тикшерделәр. Киңәшмәдә искәртелгәнчә, гыйнвар аеннан сентябрьгә кадәр Татарстанда 10 меңнән артык хуҗасыз эт тотылган. Әлегә алар өчен республикада 3000 урынга исәпләнгән 19 приют эшли. Мондый үзәкләрне якын арада Әлмәт, Түбән Кама һәм Ярчалыда да төзергә ниятлиләр. Быел кайбер районнарда эт эшләгән кешеләргә котыру чиры таралу ихтималы да арткан. Хастаханәләргә сугбай этләрдән зыян күргән 8 меңнән артык кеше мөрәҗәгать итә. Быел капиталь ремонт программасы буенча 184 меңнән артык Татарстанлының торак шартларын яхшыртканнар. Республикада 6 миллиард сумга 740 йорт төзекләндерелә. Бу хакта бүген Дәүләт Советының торак сәясәте комитеты утырышында хәбәр иттеләр. Биналарның фасадларын, түбәләрен, төтен чыгу юлларын, подъездларны да ремонтлыйлар. Бүгенгә барлык объектларда да эшләр инде төгәлләнгән. Күп фатирлы йортларда капиталь ремонт ясау турындагы закон проектына үзгәрешләр кертү мәсьәләсе дә каралды. Бу турда Дәүләт Советының киләсе утырышында фикер алышырга ниятлиләр. Бүген Чүпрәле районында Украинадагы махсус хәрби операциядә хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булган якташларын искә алдылар. Чуваш Чүпрәле авылында туып үскән Игорь Арьяхов зенит ракета расчетының өлкән операторы 16 апрельдә һәлак була. Россия президенты указы белән вафатыннан соң батырлык өчен ордены белән бүләкләнә. Бүген ул яшәгән йортка мемориаль токта урнаштырдылар. Укыган мәктәбендә хәтер почмагы булдырганнар. Күрше Харнавар Шигали авылыннан Илья Денисов белән Олег Илбеевны да 1 минуттан белән искә алдылар. Алар да вафатыннан соң батырлык өчен ордены белән бүләкләнгән. Туган йортларына хәтер токталары куела. Помолимся за тех, кто сейчас служит в зоне специальной военной операции. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен дуа кылыйк. Аллаһ аларга көч, сабырлык бирсен. Такие наши земляки, как Ильбеев Олег, как Денисов Илья. Илья Олег кебек якташларыбыз андагы хәлләрне туктату өчен гомерләрендә жәлләми. Безнең бурыч алар турындагы истәлекне буыннан буынга тапшыру.
Азнакайдагы балалар бакчасында сабыйларга кул күтәргән тәрбияче эше буенча тикшерү төгәлләнгән 35 яшьлек хатын-кыз балаларга карата дөрфа мөгамәләдә булуын таный. Исегезгә төшерәбез, ул җинаять кодексының балиг булмаган баланы тәрбияләүдә үз вазифаларын башкармауда гаепләнә. Тикшерүчеләр аның 20 октябрь көнне 2 яшьлек кызның битенә һәм аякларына сугылуын ачыклый. Хәзер суд булачак. Гаепләнүчегә 100 мең сумга кадәр штраф салырга яки 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Казанның 175 гимназиясе директоры эше прокуратура һәм судка барып җитәрме? Әминә Валиевна нәрсәдә гаеплиләр? Моны реальное время корреспондентлары ачыклады. Язманы интернет-газетадан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миннеханов видео элемтә стратегик үсеш һәм илкүләм проектлар буенча совет утырышында катнашты. Аны Владимир Путин уздыра. Утырышта илкүләм максатларга ирешү өчен ниләр эшләнгән булуы хакында сөйләшәләр. Киләсе елга планнар төзелә. Аерым алганда технологик үсеш проектларын инвестицияләү юлларын карарга кирәк диде Россия президенты. Россиягә карата санкцияләр кертелүгә дә карамастан, быел авыл хуҗалыгы өлкәсендә илкүләм проектлар тулысынча тормышка ашырылган. Бу хакта бүген Татарстан авыл хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Наил Залаков хәбәр итте. 2022 елда эш 2 төп юнәлештә алып барылган кече һәм урта эшкуарлыкны җәелдерү проекты буенча 68 кешегә стартапларга акча бүлеп бирелә. Моңа бюджеттан 158 миллион сум акча сарыф ителгән. Нәтиҗәдә республикада мөгезле эре терлекнең баш санын 5,000 ярымга арттырган ниятливәр. Фермерларга субсидияләр дә бирелгән. Алар ярдәмендә 43 кеше милек, техника һәм җиһазлар сатып ала. Халыкара кооперативлык һәм экспорт проекты нигезендә чит илләргә 313 миллион долларлык азык-төлек чыгарылган. Изначально наша страна экспортировала только зерно и зерновые культуры. Элек без чит илләргә бары тик бер төкле культураларны гына сата идек. Хәзер исә төп максат эшкәртелгән продуктларны гына чыгару. Сөт, ит, көнбагышка ихтыяҗ зур булуын күрәбез. Бу безнең еллар дәвамында алып барылган эш нәтиҗәсе һәм ул илнең, республиканың үсешен тәэмин итә. Казан аэропортының яңа терминалы елына пассажирлар саны күпме артуга карап этаплап төзеләчәк. Һава аланының үсеш концепциясе расланган, түбән бюджетлы маршрутларны һәм йөк ташуучыны арттыру күздә тотыла. Бу хакта бүген транспорт һәм юл хуҗалыгы министры журналистларга сөйләде. Фәрит Хәнифов башкарылган һәм алда торган бурычларга да тукталды. Быел республикада юл эшләренә моңарчы күрелмәгән күләмдә 194 миллиард сум акча тотылган. Яңа юллар салу, ремонт эшләре белән бергә су, тимер юл, җәмәгать транспорты йөреше белән бәйле мәсьәләләрне хәл итү бурычы да тора. Кайберләре буенча төгәл карарлар бар инде. Авиация ягыннан караганда 3нче терминалны проект башлап җибәрергә 2 миллион ярым пассажирга исәпләнгән Казан аэропорты аша хәзер елына 4 миллион кеше уза. Бер атналык Рөстәм Миннеханов катнашындагы утырышта һава аланының 2050 елга кадәр үсеш стратегиясын кабул иттеләр. Яңа терминал проектын алыначаклар. Моннан тыш һава юлы белән йөк ташу буенча да күрсәткечләрне арттырырга җыеналар. Яңа 2 склад өчен урын билгеләнгән инде. Су транспорты буенча да яңа бурычлар бар. Бездә суднылар искергән. 3 еллык маршрутка 14 чыкса, быел 9-га кала. Су транспортында 314 мең кеше йөргән. Узган елга караганда 5%-ка кимрәк. Бу нисбәттән президент куйган бурыч транспорт паркын яңарту. Киләсе 2 елда 6 метеор алыначак, алар иртә яздан кара көзгә кадәр ириячәк. Беренче ул җиретелгән транспортларны ремонтка куеп, дебаркадерларны ремонтлап, bir отдельный программа төзелде. Шул программаларны оештырырга кирәк быел. Аның бүтән бәясе 2 миллиард сум тәшкил итә. Шунда яңа 2 метеор, икенче елга тагын 4 метеор ясап чыгалсак, безнең бу су транспорты мәсьәләсе директ ачылып китәргә дип уйлыйбыз без. Суда җиретелгән пассажир санын 500 мең кешедән ким күрмәскә иде. Тимер юл транспортында йөрүчеләр кимеми, йөк ташу күләме арта. Шул исәптән быелдан контейнер белән ташу мөмкинлекләре зурайды. Быел тимер юл аша 16 миллион тоннага якын йөк ташыла. Әле кичә генә лагерный станциясында яңартылган контейнер мәйданы ачылды. Нәтиҗәдә егәрлеге 60%-ка арта.
Җәмәгать транспорты буенча район шәһәрләрдә проблемалар бар. Транспорт паркын яңартырга кирәк. Яшел-Үзән, Лениногорск, Азнакай, Бөгелмә иң проблемалы районнар булып кала. Лениногорскига өстәмә 15, Бөгелмәгә 14 автобус кирәк. Яңарту өчен республика бюджетыннан субсидияләү каралган, әмма бу формат кына мәсьәләне хәл итми ди министр. Бәлки субсидия акчасының бер өлешенә транспорт алып, аны районнарга арендага бирү күпкә отышлырактыр. Хәзер шуны анализлаячаклар. Күбәйеп бара субсидия бәясе 30-дан 300-гә менде. Бүтінсі керек ме yok mu? Шуларны қарап шығара керек бізге. Чөнки 4000 километрдан 10000 километрга үстәгән маршрутларның нәрсә булып чыкканын бүген менә хәзер как раз анализ үткәрәбез. Трамвай мәсьәләсе карарга кирәк иде дип уйлыйбыз. Бу Нижнекамский белән Шола шәһәрләре яңа районнар төзелде. Трамвай юллары, трамвай сатып алу вопросларын быел куярга исәп бар. М12 трассасы төзелеше буенча тоткарлыклар юк. Идел аша күпер бүген 48% хәзер. Юлны бер елга алданрак 2023 елның декабрендә тапшырырга җыйналар. Шушы федераль проектны да исәпкә алып, быел республикада юл салу өчен рекордлы күләмдә 194 миллиард сум акча тотылачак. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Татарстаннан Россия лидерлары бәйгесендә катнашкан һәм анда откан Рафаэль Вәлиев, Тимербулат Самирханов һәм Михаил Фокин белән очрашты. Алар мәгариф цифрлаштыру IT тармакны камилләштерүгә юнәлдерелгән проектлары белән таныштыра. Татарстан президенты һәммәсен хуплап, тормышка ашыруда теләктәшлек күрсәтәчәген дә әйтте. Чөнки бу юнәлешләр бүген аеруча мөһим киләчәк шуларда диде ул. Эш вәкил дә Рөстәм Миннеханов карары белән кадрлар резервы дигән программа буенча белем ала. Президентка моның өчен рәхмәтен белдереп, сыйфатлы укыту программасы һәм дәрәҗәле спикерлардан тәҗрибә алулары турында сөйләделәр. Бүген Рөстәм Миннеханов Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр форумы президенты Таха Айхан белән очрашты. Алар элемтәләрне җайга салу мәсьәләләре хакында фикер алыштылар. Бу эшне яшьләр юнәлешендә алып бару халыкара хезмәттәшлекне ныгытуның мөһим өлеше дип искәрттеләр очрашуда. Бүген Казанда Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь лидерларына премияләрдә тапшырдылар. Тантана яңа гына IT паркта үтте. Искәртеп узабыз. 2022 елда Казан Ислам хезмәттәшлеге илләренең яшьләр башкаласы дип игълан ителгән иде. Аның кысаларында ел дәвамында дистәләгән халыкара чара уздырыла. 30 ил белән урта хезмәттәшлек итү буенча килешү дә төзелгән. IT парктагы тантанадан безнең репортаж. Бүгенге тантанага актив яшьләр һәм яшьләр белән эшләүче белгечләр, оешма җитәкчеләре җыелган. Кунакларны Казан мэры Илсур Метшин сәламләде. Год, к сожалению, пролетел. Бу ел күз ачып йомганчы узып та китте. Ул истәлекле вакыйгаларга бай булды. Ел дәвамында безгә чит илләрдән меңләгән кунак килде. Яшьләр эшләре буенча тәҗрибә уртаклаштык. Молодых, лучших представителей наших стран приехали в Казань. Бүген монда 30 илдән кунаклар җыелган. Тәҗрибә уртаклашабыз, бай тарихлы Казан белән хозурланабыз диләр. Җылы яктан килүче вәкилләр бездә беренче мәртәбә кар күргән. Бу чарада яңа дуслар табып, элемтәләрне ныгытабыз диләр. Yeah, so I am constantly amazed. Монда бик күп илләрдән алдынгы карашлы белгечләр җыелган. Күп кенә мәсьәләләрне уртага салып сөйләштек. Зур тәҗрибә туплап китәбез. Камиля Шәйхетдинова Казан кызы, ул КФУда халыкара багланышлар институтында чит телләр өйрәнә. Ел дәвамында яшьләр чараларында оештыручы булып эшләгән. Бу бик зур тәҗрибә. Телне дә бик әйбәт монда үзләштерәм һәм яңа дуслар табам. Ел дәвамында Ислам хезмәттәшлеге илләренең яшьләр башкаласы исеме белән аталучы Казанда зур 10 чара узган. Бүгенге чарада да 30 ил онлайн форматта түгел, монда Казанга килеп, үзләре килеп катнашалар. Бүген без мөселман дөньясында иң актив яшьләрне бүләклибез төрле номинацияләрдә. Яшьләр башкаласында узган чаралар турында түгәрәк стәл янында да фикер алыштылар. Безнең өчен 2022 елда Ислам илләре хезмәттәшлегенең яшьләр башкаласы исеме Казанга бирелү бик мөһим иде. Шундый карар кабул итүегезгә һәм уртак хезмәттәшлек өчен барыгызга да рәхмәт. Кунакларны җылы итеп кабул иткән өчен Казанга рәхмәт. Барысы да югары дәрәҗәдә оештырылган. Казан ул яшьләр башкаласы. Бүләкләү тантанасында иң алдынгы яшьләр сәхнәгә күтәрелә. Җиңүчеләрне 7 номинациядә бүләкләделәр. Елның яшь илчесе, яшь эзләнүче, яшь дипломат һәм башкалар. Елның этноспортчысы номинациясендә Татарстан егете Азат Нурмөхәммәтов җиңү яулады. Ул көрәш буенча дөнья чемпионы.
Шит илдән килгән кунаклар Татарстанның тарихы, дине һәм мәдәнияте белән таныша. Ислам хезмәттәшлеге илләренең яшьләр башкаласы исеме Казанга 1 елга бирелгән иде. Бүген йомгак ясалды. Киләчәктә Казанны халыкара яшьләр үзәгенә әверелдерү буенча җитди эшләр алып барыла ди оештыручылар. Моның өчен Казанда бөтен мөмкинлекләр бар. Заманча спорт комплекслары, фәнни үзәкләр һәм иң мөһиме кунакларны җылы итеп кабул итү тәҗрибәсе. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин видео элемташа Федерация Советы каршындагы милләтара мөнәсәбәтләр һәм дини берләшмәләр белән хезмәттәшлек советы утырышында катнашты. Җыелыш Мәскәүдә үтә. Анда Россия төбәкләренең парламентлары җитәкчеләре һәм федераль министрлыклар вәкилләре дә фикер алыша. Конфессияра татулыкны ныгытуда этно-мәдәни берләшмәләрнең роле турында сөйләштеләр. Бүген Книету Каида уку йортының 90 еллыгына багышланган утырышы узды. Ветераннарны, хәзерге мөгаллимнәрне, студентларны котларга Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Фидакар хезмәт итүче мөгаллимнәргә дәүләт бүләкләре тапшырды. КАИ кебек вузлар республика икътисадының нигезе булып тора. Алар завод-фабрикаларда фән казанышлары белән җитештерүне арттырырга мөмкинлек бирә диде ул. Королев, Глушко, Читаев, Нужин кебек галимнәрнең исеме КАИ белән бәйле. 90 ел эчендә КАИ 110 мең инженер укытып чыгарган. Аны тәмамлаган 30 кеше Советлар Союзы, Россия геройлары һәм социалистик хезмәт каһарманнары булган. Для нашей многовекторной экономики Татарстана вы фундамент. Кадры, которые вы готовите, инженерно-технических специалистов, это тот базовый фундамент, на котором держится сегодня наша экономика. Бер юлы ике халыкара дәрәҗәгә лаек булган шәхес, шахмат буенча дөнья чемпионы һәм шашка буенча спорт остасы, атаклы шахматчы Рәшит Нәҗметдиновның тууына 110 ел. Бүген Казанда бөтен дөньяга танылган милләттәшебезне искә алдылар. Дуслары каберенә чәчәк салды. Рәшит Хибат улы 1912 елда Казакъстанның Актүбә шәһәрендә туа. Ул язучы Кавый Нәҗминең бер туган энесе. Мәктәптә укыганда шахмат уйнарга өйрәнә, 15 яшендә Казан чемпионы исемен яулый. Илебездә үткәрелгән уеннарда 5 тапкыр абсолют җиңүче дә була. Озак еллар остаз булып эшли. Шахмат уены буенча татар телендәге беренче китап авторы да. Башкаладагы шахмат мәктәбенә Рәшит Нәҗметдинов исеме бирелгән. ТАИФ-НК ягулык салу станцияләре яңа ел бәйрәмнәре алдыннан үз клиентлары арасында призлар уйнатты. Бу тулы бак бүләкләр дигән акциянең инде икенче этабы. 3000-нән артык приз арасында 1 елга җитәрлек ягулык, ял итү өчен юллама, квадроцикл һәм кар чанасы. Ягулык салучыларның төп приз автомобиль үтү мөмкинлеге дә бар. Бу яңа ел алдыннан оештырылган бүләк уйнату акциясының икенче этабы. Ул ТАИФ-НК ягулык станциялары челтәре сайтында турыдан-туры эфирда алып барыла. 1000 кеше төрле призларга ия булды. Икенче этапта төп бүләк кар чанасы. ТАИФ-НК АЗС проводит очередной розыгрыш призов в рамках. Бүген без кар чанасы уйнатабыз. Шулай ук ял итү өчен юллама, 1 елга җитәрлек ягулык һәм башка бүләкләр дә бар. ТАИФ-НК ягулык салу станцияләре коллективы исеменнән барлык татарстанлыларны якынлашып килүче яңа ел белән тәбриклибез. Уңышлар һәм безнең ягулык салу станцияләренә кирип бүләкләр туларын телибез. Акция дәвам итә. Анда катнашу өчен ТАИФ-НК станцияларында альтернатива яки альтернатива такси карталары белән ягулык салырга сайтта теркәлү узарга чектагы кодны шәхси кабинетта теркәргә кирәк. Купоннар 50 литр ягулык салгач бирелә. Аны өлешләп тә кертергә була. Бер купон белән бүләк уйнату акциясының барлык этапларында катнашырга мөмкин. 3нче этап 2023 елның 15 февралендә узачак. Төп приз автомобиль. Акбарс хоккей клубы беренче тапкыр сабилар өчен китап чыгарды. Ул Эмиль маҗаралар хакында. Малайны цифрлаштыру сыйныфташлары кыйрсыта ул үпкәли, алдана, әмма барыбер үз хыялына ирешә. Хоккейчы була. Беренчеләрдән булып китапны Казан һәм Әлмәт Акбарс хоккей академиясе шәкертләренә тапшырдылар. Бүген аны журналистларга Зинатулла Биләлдинов тәкъдим итте. Югалган кәшәкә сире яки гади малайның маҗаралары турында Лияна Бахтиева. Эмир Сафин кечкенәдән хоккей белән шөгыльләнә. Инесе дә бу спорт төренә битараф түгел. Хоккей белән бәйле китаплар күп. Нәкъ Акбарс клубы турында юк иде. Бу китапта безнең кебек шук егет-кызлар сурәтләнгән ди малай. Әнием белән һәм апаем белән бу китапны укыбыз. Балаларның бик тә плотный график. Китап укырга дөресен генә әйткәндә бик вакыт та калмый, но менә кичләрен тырышабыз инде китап укырга. Менә бу китап сөйләүләр буенча ул безгә бик тә ошады. Без аны бик тә рәхәт иттереп укырбыз дип өметләнәм.
Тормышны ярату, әти-әни һәм балалар арасындагы мөнәсәбәтләр, хыялыңа һәм милләтеңә тугрылык, 94 битлек басмага барда сыйган. Биредә 8 яшьлек Камилнең маҗаралары һәм хоккейга карата мәхәббәте сурәтләнгән. Показывает, какой путь необходимо пройти. Бу китапта бөек хоккейчы исемен йөртер өчен нинди юл үтәргә кирәклеге тасвирлана. Моның өчен тимер аяк киеп, кулга кәшәкә алугына җитми. Эмиль дуслары белән барлыкка килгән каршылыкларны җиңәргә тырыша. Китап авторы Анастасия Маркелова. Ул үзе дә кечкенәдән бу спорт төре белән кызыксынган. Эмиль балаларда китапларга карата мәхәббәт уятыр дип өметләнә ул. Белем алу һәм спорт янәшә торырга тиеш. Зиннәтулла Билалетдинов та шул фикердә. Чтение или образование, я думаю, что это очень важно. Китап уку белем туплау балалар өчен бик мөһим. Фикерле спортчы гына яхшы уенчы була ала, теләкләренә ирешә ала. Хоккеистлар күп итеп укырга, спорт белән шөгыльләнергә һәм белем тупларга омтылырга тиеш. Китапны 13 меңнән артык тираж белән бастырганнар. Тиздән аны барлык балалар да укый алачак. Югалган кәшәкә сире яки гади малайның маҗаралары китабы республиканың барлык китапханәләренә таратыла. Ләна Бәхтиева, Алмаз Зыялдинов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Ни өчен кешеләр майскиникын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусыл, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Все повышают цены, а мы снижаем. Фирменный салон Вятской меховой компании. Торговый центр XL. Ямашева 97, 3-й этаж. Ничто так не греет зимой, как выгодные предложения на премиальные внедорожники Exit VX. В Exit-центре РРТ с преимуществом до 740 тысяч рублей. Комплект зимних шин и сигнализация в подарок. Звоните 207-2080. Exceed. Born for more. В Белке новогодняя распродажа. Скидки до 60%. Белка, Татарстан 7. Сельхознап Киндерик, Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндерик җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. 2022 елның 19 декабрендә Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 10 еллык юбилей концертын тәкъдим итә. Башлана 18 сәгать 30 минутта. Билетлар кассада 6+. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Җомга төнлә кар явачак һәм температура түбәнәячәк дип фаразлый синоптиклар. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Данил Мастер республика халкын якынлашып килүче яңа ел белән котлый һәм ел ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 267-166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда урыны белән кар уртача 6 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшем көтелә уртача 5 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава 6 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем ихтималы зур температура 4 градуска кадәр төшә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 4 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән кар көтелә, уртача 5 градус салкын. Шимбә җилле һәм явым-төшем ихтималы зур булачак дип фаразлана. Аверсбанкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, кайгырту, яхшылыкка төрсен, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждый
Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән кар уртача 4 градус салкын. Җил көньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.